Эльбрус подключился уже. И будет обращение Фарук Каримовича. Да, я здесь. Ассаламу алейкум. Hayırlı günler. Biz Onun videosu yok da. O bizi kuran mı kesin? hayırlı günler. Biz Salam. Şarkı Pazarı Milli Medeniyetler Festivali'ne bağışlanan matbuat конференциясына жиылдық. Добрый день. Наша пресс-конференция посвящена предстоящему международному фестивалю национальных культур «Восточный базар» в Казани. Біздің матбуғат конференциясы екі дәулет тілінде барашақ. Мен қонақларыбызны тәқдим етем. Натфуллин Дамир Данилович, заместитель министра культуры Республики Татарстан. Фаттахов Рифат Ахметович, директор фонда имени Вагапова, генеральный продюсер фестиваля. И у нас будет онлайн-подключение Джан Мирзоев Эльбрус Итибараглы, эстрадный певец. Да, он уже подключился. Он уже подключился. И еще будет у нас обращение, видеообращение Фарука Закирова. Закирова Фаруха Каримовича, художественный руководитель группы «Ялла». Бірінші сөз Дамир Данилович сізге. Сөйлеп кетсеңіз еді, мына бұл Шарық базары мәдениетлер фестиваліне ұйыштыруға сіздің мына мүнәсәбәтіңіз мәдениет министрлігінің вәкилі боларақ айтып кетсеңіз еді. Хайырлы күн, мұхтарам пресс-конференциясында қатнашушылар. Біздің бұйыл республикабызда барыбызда біләбіз, милли мәдәниятләр һәм ғөреф-гадәтләр елы дип игълан ителгән безнең рәисебез исеменнән һәм бу план бу ел кысаларында бик күп чаралар уза. Мәдәнияткә багышланган, ғөреф-гадәтләргә багышланган һәм әйтеп китәргә кирәк, әлеге фестиваль, Шәрык базары фестивале, ул бу сәясәттә, бу чаралар кысаларында, ел кысаларында айрым урын алып тора. Чөнки иң беренчедән бу фестиваль ул Россия Федерациясында гына түгел, ул төрки халыклар яшәгән 20дән артык төбәкләрдән 30дан артык Россия төбәкләреннән, чит илләрдән катнашучылар килә. Һәм әйтеп китәргә кирәк, бу төп башкаручылар дип әйтеп була. Һәм әлбәттә бу фестивальнең әһәмияте хәзерге вакытта, хәзерге сәясәт вакытында ул аеруча зур. Чөнки мәдәнияттәге сәясәт ул хәзерге вакытта илләрне, төрки илләрне берләштерә торган зур вакыйга, зур сәбәп булып тора. Уважаемые участники пресс-конференции, сегодняшняя пресс-конференция, посвященная значимому мероприятию в культурной жизни как Республики Татарстан, так и Российской Федерации. Дело в том, что фестиваль имеет международный характер. Фестиваль объединяет в себе участников более 20 стран, Рифат Ахметович поправит, более 30 регионов Российской Федерации. И важность данного фестиваля, как в Год национальных культур и традиций, который проводится в этом году в Республике Татарстан, так и в рамках современной политики, современной геополитической ситуации. Культура – это та часть, это то направление, которое нас объединяет с тюркскими странами, которыми нас объединяет с Азией. И подобные проекты, подобные фестивали, они еще раз показывают наше единство. Это в нынешнее время, я думаю, приоритетно, наверное, даже приоритет в первом порядке. Стоит отметить, что данный фестиваль проводится при поддержке Раиса Республики Татарстан Рустама Галевича Миниханова, при поддержке Министерства иностранных дел Российской Федерации, при поддержке Президентского фонда культурных инициатив. И, конечно, здесь нельзя сказать слова благодарности организаторам фестиваля, идейным вдохновителям, Рифат Ахметович, вам. Важность этого фестиваля, вот если взять программу, мне очень понравилось то, что мероприятия фестиваля,
я имею в виду концерт знаменитой группы «Ялла», он будет проходить не только в столице Казани, но и жители нашей республики в Нижнекамске, в Альметьевске, в Набережных Челнах также имеют возможность посетить данный концерт, быть соучастником этого замечательного действия, этих концертов. И практика проведения мероприятий, фестивалей не только в столице Республики Татарстан, но и в наших муниципальных районах и крупных городах, я считаю, эту практику нужно продолжать и в дальнейшем. И еще раз хочу сказать, организация этой огромной работы по проведению этого международного фестиваля, она на фонде Вагапова, и с удовольствием передаю вам слово. Надеюсь, вы продолжите. Рахмет. Спасибо. Хайырлы күн. Беренчедән мин үземнең сүземне рәхмәттән башлыйм. Безнең журналистларга рәхмәт. Һәрвакыт безне яктыртып, һәрдаим игътибар итеп торасыз, чөнки мин журналист буларак беләм. Мин аны һәрвакыт кабатлыйм. Мероприятие, о котором не рассказано, можно считать несостоявшимся дип. Бу очрактан мин Татмедиа Республика агентлыгына һәм Татмедиа мәгълүмат агентлыгына, Татар-информга рәхмәтле. Алар быел безнең мәгълүмати партнерлар булып чыктылар. ТНВ компаниясе безнең генераль мәгълүмати партнер. Әлбәттә, инде Дамир Данилович әйтте, теге рәисебез, Россия федераль органнары ярдәм белән үткәрәбез бу проектны. Без аерым рәхмәт әйтәсем килә мин Татарстан мәдәният министрлыгына. Без көне буе алар белән элемтәдә, инде ел дәвамында диярлек, Рада Хәбсияновнадан башлап, Дамир Даниловичтан башлап, международный отделның һәрбер хезмәткәренә кадәр, бигрәк тә инде бүгенге көндә инде аңлашыла ки, чит илләрдән бик күп кешеләр килә. Анда теге оештыру эшләре бар, виза эшләре бар, башкалар бар. Аллага шөкер, без аларның барысында хәл итеп киләбез. Добрый день. Как вы прекрасно помните, в прошлом году мы провели в Казани первый фестиваль «Восточный базар» в Казани в статусе Международный фестиваль эстрады тюркских народов, который прошел достаточно успешно, вызвал хороший резонанс. Но с учетом пожеланий, в первую очередь, с учетом пожеланий стран ряда, регионов, например, было обращение представителей Республики Таджикистан. Они изъявили желание принять участие. Было желание представителей Республик Чечня, Дагестан, Ингушетия. Прямо говорили, мы же к понятию «Восток» относимся, почему вы так сузили понятие «Восток»? И с этого года мы проводим фестиваль в статусе Международный фестиваль национальных культур «Россия и Восток», имея в виду представителей и тюркского, и всего восточного мира. Подготовка к фестивалю идет в течение года, всего года. Если вы обратили внимание, мы подготовку ведем и в своих социальных сетях, в телеграм-каналах, ВКонтакте. С учетом этого в течение года участниками проекта были презентации нашего проекта в Казани, в Москве. Буквально недавно мы в Ташкенте в рамках нашего фестиваля презентовали этот проект. В результате участниками проекта станут представители более 40 национальностей. Вот Дамир Данилович сказал, это очень, наверное, актуально именно в год национальной культуры. Что касается гала-концерта, к которому мы сегодня очень активно, скрупулезно готовимся, мы, наверное, в следующие годы не исключено, что нам придется сделать даже 2 гала-концерта. Потому что, естественно, в рамках одного концерта представителей 40 национальных культур показать невозможно. По данным на сегодняшний день, в программу гала-концерта включены выступления представителей следующих стран. Китай очень активно готовится. Приезжает специальная творческая делегация из провинции Харбин. Мы с ними каждый день на связи находимся. Очень красивый номер готовит Индия, Иран, Сирия, Египет, Азербайджан, Казахстан. В этом году огромный интерес к нашему проекту со стороны Республики Казахстан.
они хотели направить творческую делегацию в составе аж 45 человек. Мы с ними вели определенные переговоры в настоящее время. Там все-таки мы их принимаем два коллектива, танцевальный коллектив и фольклорный коллектив в составе 22 человек. Это самая представительная делегация будет на нашем фестивале. Узбекистан, Туркменистан, Таджикистан, представители исполнительница из Молдовы, из Гагаузии и, естественно, со своими многими регионами Российская Федерация. Это Татарстан, Башкортостан, Чечня, Дагестан, Ингушетия, Карачаево-Черкесия, Адыгея, Саха-Якутия, Тыва, Чувашия и очень интересный номер готовит Бурятия. Состав участников гала-концерта пополняется, хотя у нас уже режиссеры просят ограничить, это, естественно же, определенные рамки имеет гала-концерт, он же не может в 6 часов идти. Это что касается гала-концерта. Еще одно новшество нашего фестиваля в этом году – его масштаб. Не только география, но и его масштаб. Если в прошлом году мы провели фестиваль один день гала-концерт, то в этом году в рамках фестиваля будут проведены 7 мероприятий. Торжественная церемония открытия фестиваля состоится 20 октября в Казанской ратуше с руководством руководства республики, с участием представителей достаточно высокого уровня, экспертов федерального уровня. Мы их 20-го увидим, Алдамирса. Уже идут поздравления от наших министров культуры ряда стран, чрезвычайных и полномочных послов. То есть и официальный, и внимание стороны официальных органов достаточно высокие. В рамках фестиваля в этом году, как уже Дамир Данилович сказал, состоятся сольные концерты группы «Ялла». В прошлом году он у нас выступил как хедлайнер гала-концерта. В этом году, кстати, он тоже будет. Но Фарук Каримович Закиров, он достаточно умный, мудрый человек. Восток в нем скажется во всем. В прошлом году мы делали фестиваль первый раз, и у нас были достаточно ограниченные возможности. И когда мы с директором его переговорили, у нас не было возможности принять их, и я специально в прошлом году поехал в Ташкент на встречу с ним. Но Фарук Каримович, еще раз говорю, он достаточно мудрый человек. Он сказал, если наши братья татары приглашают, то мы поедем на их условиях. А может быть, он сказал потихонечку, они в дальнейшем организуют и наши гастроли. Да, Аллаха шукр, он в прошлом году приехал, оставил очень хорошее впечатление. И в этом году, благодаря поддержке благотворительного фонда «Татнефть», мы делаем и гастроли. Они начнутся 21-го в Нижнекамске, Альметьевск, Набережные Челны, и в Казани пройдут их сольные концерты. Они также станут участниками и гала-концерта. Как и ожидалось, сольные концерты группы «Ялла» вызвали очень большой интерес. По данным на сегодняшний день, на гала-концерт в Казани осталось 30 билетов. Позавчера было 60. И то остались самые дорогие билеты. Я думаю, в понедельник мы объявим, что билеты на Яллу в Казани закончились. Такая же ситуация в Набережных Челнах. По данным на сегодняшний день 34 билета. Очень активно идет большой интерес также в Нижнекамске и в Альметьевске. Я абсолютно уверен, что все концерты группы «Ялла» в Татарстане пройдут при полных аншлагах. Мы послушаем сейчас видеообращение Фарука Каримовича, но до этого я в качестве вступления хочу сказать еще об одном новшестве фестиваля этого года. Мы, начиная с этого года, такую традицию хотим внести в программу, презентацию того или иного региона или страны участника фестиваля. И, безусловно, в этом году мы обратились в Республику Башкортостан, это, естественно, наши самые ближайшие соседи. И благодаря поддержке уважаемой Рады Хвастьяровны Аюповой, она провела переговоры с своей коллегой Аминой Евгеньевной, они приняли наше предложение. 24 октября в Пирамиде состоится большой концерт мастеров искусств Республики Башкортостан.
как мне сказал один друг, один из организаторов концерта, мы вам покажем такой концерт, который Казани и не снилось. Да, действительно, состав, посмотрите, их впечатляющий. В составе творческой делегации Республики Башкортостан 117 человек, включая государственный ансамбль Файзи Гаскарова, и Ятаган, и другие, и самые лучшие исполнители, и Фидан Гафаров, и Айдар Галимов, и другие, и другие. Так что, когда мне сказали, что мы вам покажем концерт, который вам не снилось, я ответил, нам именно это и надо. Аллаға шүкір, менің бүгінгі күнде әлбәттә бик нык әзірлік бара, біз күн түн эшлибез. Аллаға тапшырып, бұл фестиваль әйбәт үтәр дип уйлыйм. Может, мы сейчас послушаем обращение Фарука Каримовича, да? Можно подключить? Глеб, Ага. Ассаламу алейкум. Дорогие друзья, татарстанцы, прежде всего большой, пламенный, горячий привет из Ташкента, из солнечного Узбекистана. В столице Татарстана состоится прекрасный, яркий и уникальный праздник, фестиваль «Восточный базар» в Казани. В этом году, Аллах берса, состоятся очередные гастроли группы «Ялла» по городам Татарстана. 21 октября Нижнекамск, 22 октября Альметьевск, 23 октября Набережные Челны, а 25 октября Казань Пирамида. А 27 октября в Казани в Пирамиде пройдет гала-концерт Восточного базара. Мы там обязательно будем. Группа «Ялла» с нетерпением ждет встречи с вами, дорогие татарстанцы. Приглашаем вас на наш общий праздник, праздник музыки, песни и любви. До скорой встречи на Восточном базаре Казани. Да? Ассаламу Все, алейкум. это повтор уже пошел. Дорогие все. Ага, рахмет. И, пользуясь моментом, хочу сказать, что буквально на днях, 7 октября, в Ташкенте прошел гала-концерт фестиваль татарской песни имени Рашида Вагапова, одним из участников которого был и Фарух Закиров. Концерт, конечно, превзошел все наши ожидания. Мы с большим волнением туда ехали, в плане того, чтобы как соберем народ. Но Аллаха шукр, был полный переаншлаг. Даже была определенного рода давка перед концертом, так как не было билетов. Мы все превзошли все ожидания. Как говорится, история повторяется. 50 лет тому назад, во время концерта Рашида Вагапова в Ташкенте, концертный зал охраняла конная милиция. Настолько было желающих попасть. Конечно, у нас полиции и милиции не было, но был очень высокий уровень. Присутствовал министр культуры Республики Узбекистан Узурбек Ахмадович Назарбеков от начала до конца. Он проявил очень большое внимание. И могу сказать, что концерт в Ташкенте прошел при поддержке Министерства культуры. Они нам выделили свой зал прекрасный. И это был, можно сказать, татаро-узбекский концерт. Татарские вокалисты выступали, им сопровождал Национальный симфонический оркестр Республики Узбекистан. Может быть, мы все-таки попросим подключиться Эльбруса? Да, предоставим слово Эльбрусу Джанмирзоеву. Или же yok? Эльбрус. Да, салам алейкум. Эльбрус, добрый день. Эльбрус Джанмирзоев, Добрый он день. в прошлом году был участником, хедлайнером нашего гала-концерта. Мы с ним подружились с прошлого года. Он оставил очень хорошее впечатление. Его наши зрители очень тепло приняли в прошлом году. Кто был там, знает. И мы с удовольствием пригласили Эльбруса принять участие в качестве лайнера и в этом году. Он дал согласие. Ему большое спасибо. Мы вас ждем 27 Вам спасибо. октября. И наши журналисты готовы выслушать ваше обращение. И если будут вопросы, вы знаете, у нас идет в формате онлайн-связи
хотя пандемия нас научила, но она достаточно сложная, поэтому пока Эльбрус с нами, пожалуйста, задавайте вопросы. Шулай Абдрамис. Как вы восприняли вот это Здравствуйте. приглашение? Расскажите, пожалуйста. Ну как, с радостью, с большим увлечением, так сказать. Я очень рад, что я, так сказать, выбран из многочисленного нашего национального культурного наследия, так сказать. Выбрали меня. У нас очень много талантливых ребят, на самом деле. Я, как среди них, единственный показатель культуры Азербайджана. Спасибо за выбор. Уже дважды. Какие ваши хиты услышат наши зрители? Ну, конечно же, самый основной хит — это хит «Бродяга», куда же без нее, люди ее любят. Ну и, конечно, на тюркском языке песня «Яралым», «Пополам» называется песня. Ну, хотелось бы, конечно, больше песен исполнить. Как время покажет, как будет сама организаторская деятельность происходить на деле. Не планируете петь на татарском? На следующем году. Планируем на в следующем году. Да, мы на самом деле, есть у нас друг очень талантливый, Эрвин Грей, мы хотим сделать совместную песню на татарском языке, уже давно об этом думаем, но просто никак руки не дойдут, он на гастролях, я на гастролях, и никак не состыкуемся, к сожалению. Но будет, иншаллах. Спасибо. У журналистов будут вопросы? Ни у кого нет. Ярар, сұраулар болса біз әзір. Да. Ага. Мына мұнда сіз айтып кеттіңіз енді сол башқұрт концерті, не концерті, бұл ялла алар шул Восточный базар қысаларында. Әлбәттә. Мына Восточный, башқұрт концертында Филюс Кахировның нұрлы езі көрінген. Сіздің мүнәсәбәтләр бик ук шыма болмауын истә тотып, бұл аның нәрсә бұл возвращение в родную гавань була ма? Біріншіден Башқұртстан концертінің составын, ижадыягын тулысынша Башқұртстан Республикасы белгілей. Біз арбан шулай кеңештік, біз алардың ижады программасына қатнашмайбыз. Әлбәттә, бүтін ұйыштыру яғы бізде. Олар Филюс Кахировны өздерінің программаларына кірткенлер екен, демек, шулай керек деп санағаннар. Филюс Кахиров, білесіз, ол Башқұртстанда туып өскен кіші. Филюс ол Башқұртстанның атқазанған артисті. Аннары біздің бірінші гран-при иесі болған Филюс Кахиров, ол тілесен енді концерт программасын бизи ола. Һәм бұл Башқұртстан концертында да ол бір мотор бизек болыр деп ойлайм. Сіз де шулай келешесіздер. Шулай бит? Шулықна Филюс Кахиров, анда Ришат Тахватуллин, алар бит, даими рәвештә төрле конкурсларда да, башка Альфия Авзалова конкурсында да катнашыр һәм башкалар. Бұл мөнәсәбәткә сіз үстергән җырчыларның башка конкурсларда катнашуы. Сіз бит инде үзегез җавап бирдегез дә ебет. Әлбәттә. Заманында, мәсәлән, біз бит Рәшид Вахапов исемен йөртәбез бу фестиваль. Заманында Рәшид Вахапов бик күп яшь талантларны эзләгән, тапкан, шуларга зур сәхнәгә чыгарга ярдәм иткән. Шул Альфия Авзалованың да ебет. Альфия Авзалованың беренче зур гастрольләре заманында нәкъ менә Рәшид Вахапов бригадасында булган. Һәм бүген безнең лауреатларыбыз ул фестивальләрдә катнаша икән. Димәк, ул фестивальләрнең дәрәҗәсен күтәрә икән. Бу бит инде Вахапов фестивале бу фестивальләргә ярдәм итә дигән сүз. Шулай бит? Аларны үстерергә һәм бик әйбәт, без горурланабыз гына. Мәсәлән, шул Альфия Авзалова фестиваленең жюриенда Филюс Кахиров, пресс-конференциясында Ришат Тахватуллин. Аларның бәйрәмнәрендә, алар 3-4 бәйрәм үткәрделәр Альфия Авзалова фонды. Беренчесе Руслан Сайфетдинов белән
Икенчесе Рәнис Габбазов белән, өченчесе Гөлсерин Абдуллина һәм Азат Абитов белән. Билсен Ходай, бик әйбәт. Безнең бит фестивальнең максаты күпрәк яшь талантлар табыш, шул кадәр әйбәтрәк. Менә быел Дамир Данилович та булды, быел безнең яшь башкалаучылар конкурсы үтте. Ул шул кадәр шаккаткыч тавышлар әйбәт. Ул яңа исемнәр Динар Шәрәфетдинов менә произвел фурор диде Башкортстан, Үзбәкстанда. Илюся Валиуллова җырлады симфоник оркестр белән Былбылны. Оркестр торып кулчапты әйбәт. Узакламый безнең ул егетләр кызларда башка фестиваль конкурсларга үсәргә ярдәм итәчәк. Бу бик әйбәт. Мин моңа сокланам һәм горурланам, әлбәттә. Хәерле көннәр. Минем шундый сорау туды. Менә бик күп илләрдән вәкилләр киләчәк. Бу чыгымнарны кем каплаячак? Бу беренче сорау. Һәм икенче сорау, концерт быел ничә сәгать барачак? Сез узган ел булдыгызмы концертта? Әйе, шуңа күрә сорау. Концерт быел узган ел безнең бит бер чара иде бит. Бер чара иде. Быел безнең фестивальнең рәсми өлеше аерым була алда бирсә, 20 октябрьдә фестивальне тантаналы ачу чарасы. Бүтән ратушада алда бирсә, бүтән рәсми өлеш, рәсми чыгышлар шунда булачак, шунда булачак. Инде гала концерт ул бары тик иҗади проект кына булыр дип уйлыйбыз әйбәт. 3 сәгатьтән дә ким булмый. Безнең менә хәзер мәсәлән кабатлап әйтәм шул гына Эльбрус Джанмирзоев мин 4-не җырлыйм дип әлбәттә ул 4-не җырлый алмас әйбәт. Фарук Каримович кабат дигән идек, ну как это так дип. Вот хотя аның сольный концертлары бар. Менә кабатлап әйтәм безнең Үзбәкстаннан 2 зур коллектив килә. Без бит алар 2 коллективка бер номер бирә алмыйбыз. Аннары бит инде концерт программасында бит инде режиссерларның да сүзе зур әйбәт. Аларның да фикере бар. Ул 3 сәгатьтән дә ким була алмый. Инде чыгымнарга килгәндә без республикага рәхмәтле, Татарстан Республикасы рәисенә һәм безнең фестиваль, безнең проект узган ел Президентский фонд культурных инициатив бар бит инде, ПФКИ. Аның конкурсында шактый матур грант утты. Бу икенче, өченчесе Ялда төркеменең гастрольләре Әлмәт, Түбән Кама, Чаллыда татник ярдәме белән үткәрелә. Әлегә эш шунда чыганак. Ул чыганакларның күбрәк булса, әйбәтрәк булыр иде. Әйе. Сораулар бармы? Рифат Ахметович, менә бу ярый. Менә без күреп үттек, быел Ялы төркемендә чыгыш ясаячак, Эльбруста килергә җыена. Быел хедлайнер кем булачак? Сез кемне билгеләп үтәсез? Узган елгыларны кабатламый Без 3 хедлайнер дип билгеләдек гала концертта. Бу Ялда төркеме, Эльбрус Джанмирзоев һәм Татарстан җырчысы Иркә. Без аны чакырдык. Мәсәлән, бер яңа хедлайнер таптыгызмы быел дип әйтим инде. Юк, Иркәдән кула. Ну, сез теге Чит илдән дип. катнашучылар турында әйтәсезме әйбәт? Ну, әлбәттә алар булыр. Концерт үтсен инде. Концерт үтсен, алар бик матурлык жасасын, киләсе елга без аларны хедлайнер дип чакырыбыз. Әлбәттә, менә без министрлык белән дә сүз алып барабыз. Күптән түгел менә без Россия мәдәният министрлыгында бу хакта сүз булды. Инде Ходай насыйп итсә, без киләсе елга фестиваль кысаларында бер яңалык кертергә уйлыйбыз. Яшь башкаручылар конкурсы. Төрки һәм Шәрык дөньясы яшь башкаручылар конкурсы бик күп төбәкләр үзләре сорашуына ебит. Мәсәлән, быел Чувашстаннан беләсез ничә коллектив катнашырга тәк белдерде. 14. Әлбәттә, Чувашстаннан 14 коллектив гала концертта катнашырга булмый. Бер коллектив катнаша. Конкурсталар катнаша алыр иде барысы да. Дагыстаннан 7 коллектив тәк белдерде катнашырга, Дагыстаннан. Әлбәттә, алар катнаша алмый барсы, бер генә коллектив килә Дагыстаннан. Конкурс булсалар катнаша алыр иде. Шуңа күрә без инде бу фикер бар, күп мәртәбәдә кулау да бар. Ходай насыйп итсә, инде дөньялар тыныч булып, финанс якларыбыз Дөрестән дә безнең бит киләсе елда бик зур вакыйгалар көтә. БРИКС БРИКС кысаларында да һәм безгә фестивальнең сыйфаты, дәрәҗәсе, күләме ягыннан да уйларга кирәк булачак.
Дамирдан Вакыты да буенча. Дамирдан әлбәттә, Дамирдан безнең минем халкын тартып алды. Без киләсе елга бу фестивальне БРИКС көннәренә туры китерергә тырышачакбыз. Чөнки кем әйтмәсә Самбук верила бит. Ул БРИКСның мәдәни программасының бер матур бизәге була алыр иде. Инде бит безнең бит булай да октябрьдә бара бит, октябрьдә. Аның инде бер ике атна алга, бер ике атнасын күчерү ул проблема булмастыр. Бик күп илләрнең башкаручылар тарафыннан кызыксыну бар. Нәкъ менә конкурс булуын сорыйлар бит. Конкурс булуын сорыйлар. Аларга бит инде яшьләргә үсәргә кирәк иде, яшьләр күренергә кирәк иде. Бу әлеге дә баягы яңа талантларны эзләү, табу җәһәтеннән дә бик зур ярдәм булыр иде. Безнең бит фестивальнең тагын бер максаты, әлбәттә, ул Татарстанның, Россиянең, бигрәк тә бүгенге көндә шәрык дөньясы белән, көнчыгыш илләр белән элемтәләрне ныгыту булса, икенчедән безнең бит максатыбыз шәрык дөньясы, Төркия дөньясы җырчылары, башкаручылар арасындагы багланышларны ныгыту, кабилләштерү. Әлбәттә, яшьләр батырын түгел, безнең бер максатыбыз Татарстан мәдәниятен, татар эстрадасын шул аралашу аша сыйфаты яктан камилләштерүдә тора иде. Чөнки аралашу башка илләр белән, башка төбәкләр белән иҗади аралашу һәркемнең иҗади үсешенә бик зур ярдәм итә. Инде без бу теге монда кагылмыйдыр. Хәзер мин чит илләр белән, бу Казакстан белән, Үзбәкстан белән аралашканнан соң шуны фикергә килдем. Безнең татар эстрадасы ул илләрнең җырларын бик яхшы белә икән, бигрәк тә аранжировкаларын. Әйбәт бит. Димәк, безнең арада багланыш бара, иҗади алмашу, бер-берен иҗади яктан баету бара. Менә башка елларны узган шушы шәрык базарына нинди бәяләр булды? Сез әйтә алмассыз микән? Кемнәрдән ишетергә, сезнең өчен менә кадерле булган нинди бәяләмәләр ишетергә туры килде сезгә? Беренчедән, иң беренче безнең өчен иң кадерле бәя ул безнең хөрмәтле Рөстәм Нургалич Миңнехановтан булды. Бу фестивальне дәвам итәргә кирәк дип. Бу бит инде иң зур бәя бит. Ул быел яклады, хуплады да. Россия мәдәният министрлыгы, Россия чит илләр министрлыгы югары бәя бирде фестивальгә. Әлбәттә, кабатлап әйтәм, узган елдагы катнашучыларның күпчелеге быел катнашырга телиләр. Бу да шул бәянең бер формасыдыр. Дип уйлыйм. Бу безгә безнең татар, сез үзегездә менә татар эстрадасына зур өлеш керткән кеше буларак әйтсәгез, менә безнең эстрадага бу нинди мөмкинлек бирә, менә һәм нинди бәя бирер идегез сез менә безнең татар эстрадасына? Бездә бит инде яшь кына диге тәнкыйтьлибез. Эштәлек чарлар дип сөйләгез. Яшкан тәнкыйтьлибез әйбит, үзебезне республикабыз тәнкыйтьлибез, безнең теге мәдәнияткә, милли мәдәниятка игътибар юк дип әйеме. Шулай бит инде. Гөл көн төн шуны ишетәбез. Менә күптән шушы көннәрдә генә 7 октябрьдә кабатлап әйтәм, без Үзбәкстанда булдык. Анда Үзбәкстанның мәдәният министры кабатлап әйтәм, Азатбек Назарбеков килде. Һәм менә аның сүзләре. Мы очень активно следим за тем, как развивается культура в Республике Татарстан. Вы очень много делаете для развития своей национальной культуры, для своего национального языка. Мы берем у вас пример. Менә без үзебезнең тәнкыйть итәбез дигәнме? Үзбәкстан мәдәният министры әйтә, сездән үрнәк алабыз ди. Бу бер мәсьәләнең бер ягы ибет. Ләкин әйтеп китәргә кирәк, Үзбәкстанда аларның системасы икенчерәк. Анда бар Үзбәк концерт дигән оешма. Әлбәттә. Шул оешманың имзасы булмаса, бер үзбәк җырчысы бер кая китә алмый, бер кая концерт бирә алмый. Әйе. Читкә китсә дә, шул үзбәк концертның шулай бит. Бар. Анда дәүләти дәрәҗәдә эстраданы, җыр сәнгатын кайгырту bütün илләрдә диярлек бар. Мәсәлән, Азербайҗанда бар Государственный театр песни имени Рашида Бейбутова. Государственный театр песни. Аңа куелган максат Азербайҗан җыр сәнгатын камилләштерү. Иң төп максаты шулай бит.
Менә без бит музыкаль театр турында сөйлибез инде бит. Ул бәлки барып та чыгар. Аның да төп максатларының берсе шул булырга тиештер. Инде мин Рәмиснең нәрсә әйткәнен аңлыйм бит, аңлыйм. Менә без сокланып карыйбыз үзбәк эстрадасына, казах эстрадасына. Алардагы хитлар нәрсә аерылып тора? Беренчедән, бик югары дөнья күләм дәрәҗәдә зәвыклы аранжировка, әмма милли нигезе аларның югалмаган. Аларның югалмаган милли нигезе. Менә безгә кирәк шуңа омтылырга. Менә бу фестивальнең biz bir tane yaşayıp Türk maksatlarının birisi de mesela ben şunu maksatda koyam. Bu illerinin jırçıları bilen başkaruçlar aralaşu neticesinde bizning jır sanatımızın ayrım alganda estradını da kamilleştiriu. Bizge bir-birimizden öğrenirge, bir-birimizden örnek alırga mümkün. Hem bu icat kişilerinin üzere aralaşıp birbirisinden öğrenu, birbirisinden örnek alu, birbirisinden bayıtu bu tabi geybirir. Rahmet. Var mı? Sorular. İyi. Hayırlı gün Gürüz İbrahim Tatar Inform. Мен әйттегез шәле аранжировкалар турында эме чит илләрнекен безнең артистлар белә икән дип. Бу инде бездә дә кулланылу дигән күз алдында торамы менә аларның аранжировка мотивлары дип әйтик инде. Һәм киресенчә бер күзәтеләме Татарстанда татар эстрадасының менә шул аранжировкалары чит илләрдә куллану. İkinci süreçine cevap bilmesen vereyim mi? Çünkü ben onu bilmiyorum. Ben mesela bu illerde yürüp bizden kızganış ki Tatar estradası vekillerinden onlar büyük örnek ola deyip uylamayayım şu olayı. Uylamayayım deyip. Ama lakin biz eytemiz bitindi. Özbek motifları, Kazak motifları deyip bizden Azerbaycan motifları bir aktif kullanıla bizden Kafkaz motifları bizden estrada. Ama lakin bunda bir zor problemi var. Bizden Tataristan artistleri bu eserlerini faydalanganda avtorluk hukuku diye bir turunda bütünlüğü oylanmıyorlar. Turdan turu 100% mesela tercüme edip şunu jırlap hatta ki öz eserimiz deyip birerler. Mine Osman Nevruzov bari bitindi Özbekistan'da yemi. Ana in dağınlıkları indi. Dostum. Ten tugul bizde 100% kabaklana bu jır. Mesela Yusuf Bedrettin var repertuarında. Dostum ayıbı. Sözleri gene özgergen ayıbı. Motifları şuluk, melodiyası şuluk ayıbı. Melodik resmi şuluk ayıbı. Tercüme ekleyen olayı. Bu tercüme o. Birinde müstakil eser tugul. Ayıbı. Osman Nevruzov'u biz kilesi yılga çakırabız. Niye biz onu ben çıraştık bu yıl Özbekistan'da. Kilesi yılga çakırıp biz onu Allah bilse dostum diyen yerini orijinal birinci başkarucu tarafından iştirimiz diye söyleyeyim. Bizden andı kilesi buldu. Kilesi yılga turunda. Sorular var mı? Менә бу Шәрык базары кебегрәк нинди фестивальләр бар? Шушыңа охшаш фестивальләр бармы? Менә нәрсәне атар идегез? Бүтән республикаларда мәсәлән. Ул mesela Kazakistan'da Голос Азии деген проект бар иде бит инде. Türkiye iller alar üslerini ütkereler inandı festivaller. Turk Vision, наверное, да? Это Var, было. evet. Ama lakin ben Rusya'da mesela anı festivalini bilmeli gibi. Başka Türkiye illerde, Türkiye Respublikalarda hiç şeksiz her birisinde anı festivaller, projeler var. Siz ничек уйлыйсыз менә бу концерт, фестиваль милли республикаларның йолдызларына танылырга мөмкинлек бирәме? Андый очраклар бармы? Менә сезгә шундый бәяләр килгәне бармы? Менә без бит тикмә генә конкурс форматын кертергә уйлыйбыз бит. Bu bit bizning hali umumda ikinci tapkır gına öteyimi. Emine bu formatta birinci tapkır gına öteyimi. Elbette bizning detegi kamilleşesi, üsese birler büyük kübeyi. İng mühimi bizler köp narsani bu yıl işlep de almadık. Çünkü vakit degan faktör var ayıbı. Biz bu yılanı yanvar ayında hazırlık başladık. Ol big az iken ol vakit ayıbı. Kirek bizge 1-2 yıllık hazırlık başlarga ayıbı. Һәм әйтеп китәргә кирәк, иң беренчедән мондый фестивальләр мәдәнияттәге мөнәсәбәтләрне ныгыта.
Анысы да бик мөһим. Шулай. Менә конкурс үткәрсәк, без гомумән Төрки дөньяда, Шәрык дөньясында яңа йолдызлар ача алырбыз дип уйлыйм. Конкурсларның максаты шул бит инде аларның. Конкурсларның максаты безнең бит әлегә бу конкурс түгел. Безнең зур бәйрәм, сәнгать бәйрәме. Конкурслар булгач, һичшиксез яңа исемнәр балкыр дип уйлыйм. Без моңа бик өметләнәбез. Менә Якутиядә булганда якут җырчылары шундый фикер белдергән иде. Менә Төрки республикалардагы җырчылар бер-берсен бөтенләй диярлек белми. Мәсәлән, бездә татар җырчыларының алар бары тик Айдар Сөләймановны гына беләләр икән. Якутия хәзер бездә яш килә торган коллективлар. Аллага шөкер. Менә бу телеккә ничек карыйсыз? Менә Төрки республикалар, Россиядәге Төрки республикалар бер-берсен танытуга басым ясауның бер формасыдыр бит инде бу. Әлбәттә, безнең бит инде Восточный базар, Казанда Шәрык базары, без узган елны гомумән башлаган Төрки эстрада фестивале буларак кына җибет. Быел да безнең фестивальдә Төрки илләр һәм Төрки регионнар бик актив катнаша. Менә сез әйткән мәсьәлә Төрки республикаларының сәнгатькәрләре үзара аралашуны күпмер дәрәҗәдә бу фестиваль һичшиксез хәл итә ала. Якутиядан быел килә. Шулай ук бик әйбәт коллектив. Туймада дигән. Узган елларның егетләр коллективы иде. Быел алар бик нәгатьләнә Якутия егет. Кайсы төркем икән? Туймадымдай. Туймада дигән төркем быел килә. Сораулар бармы? Юк. Журналистлар белән безнең пиар менеджерлар эшли, Камилә дә монда. Без аларны һәрбер чарага һичшиксез чакырабыз. Һәрбер чарада без сезне күрербез дип уйлыйбыз. Ачу тантанасына бездән рәсми чакырулар килгән булырга тиеш инде. Без аны медиага да җибәрдек, Татар форумга да инде. Барлык чараларда без сезне көтәбез. Без телефоннарны сез беләсез, минем телефонны беләсез, Айбикәнекен дә, Камиләнекен дә. Мөрәҗәгать итегез. Без сезне белән аралашырга әзер. Мәдәният министрлыгының дашлы Айрат Фәйзрахманов аның белән дә мөмкин аралашырга, аккредитациялар аша да бара, безнең аша да бара. Без һәрбер чарага сезне чакырабыз. Рәхмәт. Журналистларга рәхмәт, Татар форумга рәхмәт, Мәдәният министрлыгына. Төгәллибез матбугат конференциясе. Бергәләп без бу чараны матур итеп үткәрә алырбыз дип ышанам. Рәхмәт. Рәхмәт.